тә матур проект Марат Ғотыфұлы Әхмәтов һәм Татарстан Республикасы Президенты ҡаршыһындағы татар телен саҡлау һәм үстереү мәсьәләләре комиссиясы тарафынан ғәмәлгә ашырыла. Бу дәүләт программасы һәм без бик шатланабыз бүгенге көндә фәҡәт Татарстанда гына безнең җитәкчеләребез өчен дәүләт тарафыннан, җитәкчеләребез тарафыннан менә шушындай проект булдырылуына. Фәҡәт Татарстанда гына чынлап та әлеге проект, киләсәктә әлбәттә ул булыр, ҡабатланыр, ләкин безнең җитәкчеләребез, безнең Татарстан бу юнәлештә беренчел, бу безгә ҡәҙерле һәм әлбәттә чыгыш ясау сәнғәтенә, туған телебездә сөйләшүгә, татар теленә, татарча чыгыш ясау осталығына иғтибар бирелү җитәкчеләребез тарафынан. Бу әлбәттә безнең юғары күрсәткеч, безнең өчен бик тә сөйенечле ваҡиғалы хәл. Без моны бик сөйенеп ҡабул иттек һәм менә инде бөтөн Татарстанды әйләнеп сыҡтык диергә була. Актаныштан Нәсилгә килдек, Мөслимдә булдык, Йыраҡ районларға сыҡтык, ел башында яҡын Ҡазан тирәле йөрдөк һәм менә Азнаҡай безнең өчен бүген 40-нчы район, 3 район ғына ҡалып килә, Аллаға шөкөр. Остаханәләр бик матур бара, без бик күп танышабыз, аралашабыз. Һәр районда җитәкчеләребез сөйенеп, ҡыуанып, бик матур проект дип, чынында файдалы дип комментарийлар әйтәләр. Маҡсаты әлбәттә менә ишеткәнегеҙчә туған телебеҙгә чыгыш ясауға. Хәзер булашак матур кишәнең, бик тә матур проектның, Россияда бүгенге көндә беренчел, берҙән-бер проектның бөтөн мәғлүматы һәм остаханәдә булашак күнегүләр Марат Ғотыфұлы Әхмәтов тарафынан шушындай матур җитәкчеләр өчен практик ҡулланма булараҡ нәшер ителде. Сез шундай матур итеп сөйләшәсез. Әлеге китапта ҡулланмада ихтыяж да юҡ. Шуңа күрә әлеге проектның һәм безнең осрашыуның матур Имеш буйым йәмеле, суларымда тәмле, җилләрендә назы янлы. Айлы кишләрендә, әлдә исләрендә, ярatan мине туған ядым әмәс. Тук йортны җиңел генә уйлап тормыйча артык, зур эш эшләгән кешедәй таш ҡалаға юл тоттоҡ. Аяҡҡа сарылып ҡалды, тәгәрәп үҫкән ширә. Син дә ҡайтмаҫҡа китәсең, дип шаулады ҡарт имән. Ya abi, bir olam minit nişegine aytalı, nerse eşlerge unuttun sen bugün. Bu hataksız başkaylarını itte bilen sana kıymak öldürten bittistik bitti abi. Abi, neydi kıymak koydur salımında? Mında koradın Ali abi, mında korad. Şalvarga tugul indi batıngilarga korad. Kurmiysin beni kütüklenmegen. Bu, şutkilenmegen nişik unutası ittin sun abi. Bu hataksız başkaylarını itte bilen sana kıymak öldürten bittistik abi abi. Şuna biletler. Şutkilengen batinki, ул ир-аттың күңел көзгөсү дип. Кием генә түгел, алышына җырлар, гадәтләр, машиналаштык һәм усалландык. Үзгәрергә табыла сәбәпләр. Узган дәверләрдән ата-баба эзләп кайтса туган төяген, үз нигезен, нәсел-нәсәпләрен таный алмас иде.